Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Вә алейкум әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дуслар, Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булсын һәрбарчаларыбызга. Мөхтәрәм кардәшләр, инде сезне күрергә бик шатмын. Монда беренче рәтне беләм диярлек инде. Бабайларны, шулай бит хәзрәтләрне, арттагы, кырыйдагы егетләрнең дә күбесенең йөзләре таныш. Безнең мәхәлләбездә дә менә бер Кукмара егете бар. Кукмара хәзер минем икенче туган ягым кебек инде ул. Ул шуның кадәр Кукмараны ярата, аның яратуы безгә дә күчә инде, әкрен-әкрен генә. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, шушы җирлеккә Аллаһ Тәгалә хәерле бәрәкәтләрен биреп, очрашырга, күрешергә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһы Тәгаләнең динен зурлап, гыйлем алырга дип, шушында вәгазьләр тыңларга дип килгәнегез өчен Аллаһы Тәгалә шулай ук сезгә әҗер-савапларын насыйп итә күрсен. Әле менә хәзрәт белән сөйләшеп утырдык, Рәдиф хәзрәт белән. Сөйләгән вакытта, вәгазь сөйләгәндә синнән булмаган фикерләр чыга дип сөйләшеп алдык. Ягъни үзең сөйлисең, Үз, үз-үзеңне тыңлап шаккатасың, мин моны беләм микән, дисең. Бу миннән микән, дисең. Каян килгән бу мәгълүмат, каян килгән белем икән, дисең. Менә белем алган вакытта, белем биргән вакытта Аллаһы Тәгалә белән ниндидер бер элемтә барлыкка килә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткәндер дә, Белем бирүче булыгыз яки алучы булыгыз. Өченчесе булмагыз, дип. Ягъни, бу дөньяда шулай бит башка вариант юк, яки белем бирәсез, яки белем аласыз. Икенче бер вариантында бу хәдиснең, яки шушы ике кешене яратучы булыгыз, ди. Һич югында, инде бер дә белем бирерлек һәм белем алырлык дәрәҗәдә булмасагыз, ди. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы изге эштә Аллаһ Тәгалә ярдәмнәрен насыйп әйләсә иде, тел ачкычлары биреп безгә, сезгә йөрәк ачкычларны насыйп әйләсә иде. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзем булыр иде әзрәк кенә хатын-кызлар турында. Хатын-кызларның хакы, хокукы, бурычы, вазыйфасы турында. Ни өчен дигәндә, безнең бит инде Рәҗәб ае керде. Рәҗәб аеның беренче көне, сигезенче март әле ул безнең, шулай бит инде. Халыкара хатын-кызлар көне. Моны безнең мөселман хатыннары Бу безнең бәйрәм түгел дисәләр дә, шулай бит. Бигрәк тә мөселман ирләре бу безнең бәйрәм түгел ди. 23 февраль безнең бәйрәм диләр, әйме? Ә 8 март безнең бәйрәм түгел диләр. Шулай булса да, мөхтәрәм кардәшләр, барыбер хатын-кызлар турында искә алып үтсәк, сөйләшеп үтсәк, бик әйбәт булыр иде. Яшерен батырын түгел, бу хәзерге безнең җәмгыятебездә бик җитди мәсьәлә. Хатын-кызлар мәсьәләсе. Чөнки җәмгыятьнең тәрбияле булуы да хатын-кыздан, бозык булуы да хатын-кыздан. Шуннан килә. Ирләр, әлбәттә, алар идарәчеләр, ниндидер эш башында утыралар, шулай бит, эшлиләр, тырышалар, ризык табалар. Әмма тәрбия, инсаф, бала тәрбиясе, шулай ук хәтта ирнең тәрбиясе дә бу хатын-кыз кулында. Моны без берничә әйтә дә алмыйбыз. Кайвакытта әйтелә, ир, ир кеше хатынын тәрбияләргә тиеш дип. Әмма күп очракта хатын-кыз ир кешене тәрбияли. Сиздермичә генә, әкрен-әкрен генә шулай. Кайвакытта киләләр дә әйтәләр, хәзрәт, менә ирем эчә, нишлим икән, ди, хатыны әйтә. Мин әйтәм, бисмилла әйтеп ашат, ашаткан вакытта. Бисмилла синең кулда бит ул. Сүгенмичә тыныч кына пешер, шулай бит. Бисмилла әйтеп, хәләл ризык. Бисмилла әйтеп сал ашаган вакытта. Бисмилла әйтеп йокларга ятканда яткыз. Шуның белән син аңа кертәсең инсаф, тәрбия. Әкрен-әкрен генә аннан соң ул шушы начар гадәтләрен дә ташлар. Хатын-кыз кулында бик зур көч, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуның өчен дә, иншаАллаһ, боларның барсы турында да сөйләшеп алырбыз. Беренче чиратта, хатын-кызның роле турында әйткәндә, минем мисал килә күз алдыма бер стена. Стена, кирпеч стена. Менә шушы кирпеч стенага карасак, безнең нәрсә күрәбез беренче булып? Кирпеч күрәбез. Шулай. Бу кирпечләрнең тигез икәнен, матур икәнен күрәбез. Аларның төсен күрәбез. Ләкин бу кирпечләр раствор булмаса, бер нәрсәгә дә тормыйлар. Кирпечләрне болай гына иеп куеп булмый. Алар тарала да китә генә. Этсәң шушы стенаны кирпеч растворсыз, ул ава гына. Менә ир кеше шушы кирпеч булса, Хатын-кыз ул раствор. Шушы җәмгыятьнең. Шушы раствор булмаса, ул кирпечләр тормыячак. Бер-берсенә ябышмыячак. Нык булмыячак. Шуның өчен дә растворга карап беркем сокланмый. Кирпечкә карап соклана. Раствор күренми ул үзе, әмма аның эше иң мөһим эшләрнең берсе. Менә бу җәмгыятьтә хатын-кызның роле шундый, мөхтәрәм кардәшләр. Берсендә Мәҗиди мәчетендә хезмәт иткәндә, без элеккеге революциягә кадәр төзелгән стенаны сүттек. Сүтәбез, хәзер безне чыгардылар инде, шәкертләрне чыгардылар анда. Без шәкертләр белән бергә шушы стенаны сүткән вакытта кирпечләрен алып булмас микән дибез, теге аерып, тагын берәр нәрсәгә кулланып булмас микән дибез. Яхшы кирпечләр бит инде. Элеккеге кирпечләр. Инде хәзер вата башлаган идек, кирпеч ватыла, растворы купмый. Нык раствор, нинди, шулай бит. Сугабыз, сугабыз. Кирпеч ярыла, раствор купмый, шул килеш. Тоташ бер монолит таш кебек. Бер нәрсә эшләп булмады, шул килеш инде ул стенаны сүттеләр дә, ваттылар да, түктеләр шул килеш, кирпечләрен аерып булмады. Ә менә хәзер сүтә башласаң стенаны, кирпеч стенаны, шулай бит, болай гына аерыла кирпеч. Ике кирпечне аласың да, болай гына аерыла, растворы коелып төшә. Менә бу элеккеге хатын-кызларның роле җәмгыятьтә һәм хәзерге вакытта җәмгыятьтәге хатын-кызның ролен шушы стена аркылы күрергә була. Хәзер раствор нинди? Элек раствор нинди? Шулай бит. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, хатын-кызларга бик зур игътибар бирергә кирәк. Беренчедән, менә хәзерге дөньяда хатын-кызларны ислам динендә җәбер-золым күргән дип кабул итәләр. Алар, имеш, яулык бәйләп йөрергә мәҗбүр, шулай бит. Алар өйдән чыкмыйлар, ирләренең сүзләреннән чыкмыйлар. Аларга каядыр үзләренә генә барырга ярамый. Имеш, бу хатын-кызларны җәбер-золым иттерә. Алар зыян күрәләр бу очракта. Һәм шуңа күрә дә ислам дине хатын-кызны җәберләүче дин буларак билгеле. Көнбатышта шулай дип күз алдына китерәләр алар. Әмма үзләренең нәрсә эшләгәннәрен белмиләр. Әйтик, мәсәлән, шул ук Көнбатышта әле тугызынчы, унынчы гасырларда чиркәүдә шундый сүзләр алып барыла, хатын-кыз кеше микән дигән. Чиркәүдә сүз күтәрәләр, хатын-кыз кеше микән? Алар болай ди, өч вариант була, хатын-кыз кеше, хайван яки шайтан. Менә шушы мәсьәләне Шулай бит инде, алар үзара хәл итәләр, чиркәү әһелләре. Кеше микән ул, әллә, шулай бит, шайтан микән, җен микән, әллә хайван микән? Менә шундый сүзле, сүзләр алып барыла. Ислам динендә мондый сүзләр алып барылганны күз алдына китереп карагыз инде, шулай бит. Хәзрәтләр җыелып мөфтияттә, хатын-кыз кем икән дип сүз алып баралар. Мондый сүз гомумән юк ислам динендә. Шулай бит, аның кеше икәне билгеле. Кеше икәне билгеле, кеше генә түгел, Адәм галәйһиссәлам белән бер үк дәрәҗәдә билгеле аларның аның урыны. Әмма чиркәүдә шундый сүзләр алып барыла. Нинди нәтиҗәгә килделәр икән? Димәк, мин инде ансын хәтерләмим, шулай бит, нинди нәтиҗәгә килгәннәрен. Без ирләрдән сорасаң, хатын-кыз кем икән ул дисәң, шулай бит, без әллә нәрсәләр башка киләдер, безнең дә шулай бит инде. Әмма динебезгә карыйк, динебез нәрсә дип әйтә бу турыда. Бу турыда, мөхтәрәм кардәшләр, динебез безгә әйтә, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Я әйюһән-нәс иттәку раббакумулләзи халакакум мин нәфсин вахидә. И кешеләр, ди, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булыгыз, Ул сезне бер җаннан яратты, вә халака минһа зәүҗәһә вә бәссә минһума риҗалән кәсирә вә нисә. Сезгә, ди, Аллаһ Тәгалә пар бирде, ди, шушы җаннан, ди, һәм шушылардан чыктылар күп ирләр һәм күп хатыннар, ди. Ягъни, җаннар бер, ди. Ир кеше белән хатын-кызның җаны бер, ди, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шуннан соң алардан китте балалар, ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, монда ир кеше югарырак, хатын-кыз түбәнрәк дигән сүз бармый. Берничек тә. Хәтта Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә теге Адәм галәйһиссәламнең гөнаһ кылганын гаепләгәндә, аларның икесен бертигез гаепли. Адәм галәйһиссәламне генә түгел, Хава анабызны гына түгел. Мәсәлән, христиан чыганакларында анда хатын-кыз гаепле. Адәм галәйһиссәламнең шушы агачтан җимеш алып ашаганына хатын-кыз гаепле, ул котырткан. Ул әйткән, ул котырткан, ул алып килгән ризыкны. Һәм шуңа күрә гаепне аңа сылтыйлар. Хатын-кызның менә бу зоб дип әйтәбез инде шулай бит, менә монда кадык, катык сөяге булмавы шулай ук шуның белән бәйлиләр. Хатын-кыз җимешне йоткан, шундый яһүд чыганакларында шулай ди, җимешне йоткан, шуңа күрә аның күреме килә ай саен. Ә ир кеше йотмаган, монда калган бугазында. Шуңа күрә безнең бар кадык шунда тыгылып калган диләр. Менә шундый теге риваятьләрдә килә. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, Бу очракта гаепле икесе дә. Һәм Адәм галәйһиссәлам дога кылган вакытта нәрсә ди? Раббәнә иннә заламнә әнфүсәнә. И Раббым, без үз-үзебезгә зыян китердек, ди. Икебез дә бергә, ди. Фә ин ләм тәгъфир ләнә вә тархамнә ләнәкүнәннә минәл хасирин. Әгәр син безне гафу итмәсәң, без инде зур югалтучылардан булырбыз, ди. Адәм галәйһиссәлам әйтә. Менә бу хатын-кыз белән ир кешене ислам динендә, димәк, кеше буларак бер дәрәҗәгә куя. Монда сүз дә юк, аның нинди заттан, каян килгән, шулай бит. Безнең җәмгыятьтә дә шундый сүзләр бар әле ул. Ир кеше Марстан, хатын-кыз Венерадан, алар бер-берсен аңламыйлар, икесе ике яктан дип. Шәригать әйтә, икесе бер җан ди. Икесе бер җан. Хатын-кыз ир кешене яратмаса, үзен яратмый. Ир кеше хатын-кызны яратмаса, үз-үзен яратмаган булып чыга. Һәм Аллаһ Тәгаләнең хикмәте белән шулай бит, хатын-кызны Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламнең кабыргасыннан ярата. Бу әлеге дә әлеге дә баягы безнең бер өлешебез. Үзебезнең бер өлешебез, мөхтәрәм кардәшләр. Инде шулай ук Әйтик, дин ягыннан, дин ягыннан изге гамәл кылсалар, ир кеше белән хатын-кыз, аларның икесенә дә бер үк әҗер-савап бирелә. Ир кешенең намазының савабы күбрәк, хатын-кызның намазының савабы күбрәк, андый нәрсә юк. Икесенә дә савап бирелә. Дип әйтелә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Мән гамилә салихан мин зәкәрин әү унсә. Кем изге гамәл кыла, ир кешеләрдән һәм хатын-кызлардан диелә. Ир кешедән һәм хатын-кыздан, икесендә дә бер тигез йөртелә. Икесе дә бергә әйтелә. Мөэмин мөселман була торып ди, Фәләнүхияннәһү хәятән таййибә, без аларга яхшы тормыш бирербез, вәләнәҗзияннәһүм әҗрәһүм биәхсәни мә кәнү ягъмәлүн, һәм алар эшләгән гамәлгә караганда да яхшырак итеп аларга түләрбез, ди. Менә бу Аллаһы Тәгалә шушы изгелек кылган вакытта әҗерне дә бирә тигез итеп ирләргә дә, хатыннарга да. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бер хәдисендә, хатыннарның акылы да ярты гына ди, диннәре дә ярты гына ди. Нишләп алай дип әйтә ул? Акыллары да ярты гына ди, диннәре дә ярты гына аларның ди, кимчелекле ди. Китек ди. Нишләп алай? Чөнки акыллары ярты гына ди, бер ир кешенең шаһитлегенә ике хатын-кыз тигез була. Менә никах укыганда нәрсә дибез? Ике ир кеше кирәк яки бер ир кеше, ике хатын-кыз кирәк дибез. Шулай бит. Шаһитлек күрсәткән вакытта бер ир кешене ике хатын алыштыра. Димәк, акыллары яртылаш кына. Димәк, шулай килеп чыга. Бу рәнҗетү, үпкәләтү әйтелгән сүз түгел бу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ди. Әмма бу үпкәләтер өчен әйтелгән сүз түгел. Бу аларның хисчән булуы аркасында әйтелгән сүз. Чөнки алар теге хисчән булып, хискә бирелеп якларга мөмкин берәрсен. Җәллад, мәсәлән, менә утыра җинаятьче, шулай бит, алар шаһит. Әгәр дә ул хатын-кыз үзе генә булса шаһит, ул Җинаятьче әйтә башларга мөмкин. Ике балам бар, хатыным бар, эшем бар, тегеләй-болай дип җылап, җылап та җибәрсә, хатын-кыз әйтә, Әй, бернәрсә күрмәдем мин, ди. Шуңа күрә дә ике хатын-кыз кирәк, ди. Бер-берсе, берсе юк дисә, икенчесе әйе ди. Ягъни менә шулай хискә бирелмәс өчен. Ә нишләп диннәре китек ди? Чөнки алар ай саен Хатын-кызга карап, җиде яки ун көн намаз укымыйлар. Ай саен. Җиде яки ун көн буе алар намаз укымыйлар. Мескен ир кеше көн саен намаз укырга тиеш шулай. Иртә таңнан кичкә кадәр. Нинди генә хәлдә булса да, ә хатын-кыз рәхәтләнеп, рәсми рәвештә айның өчтән бере намаз укымыйча ял итә. Ял итә. Менә бу шуңа күрә ди аларның диннәре китек ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, монда эш китеклектә түгел, Аллаһ Тәгалә хатын-кызга намазын калдырырга рөхсәт иткән. Аның хатын-кыз икәнен исәпкә алып. Менә карагыз, нинди мөнәсәбәт. Хатын-кызның махсус көннәре бар, шулай бит? Аларга болай да авыр ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу көнне намаз укымасагыз ярый ди. Уйлап карагыз әле, кемгә намаз калдырырга рөхсәт ителә? Берсендә спорт белән шөгыльләнгәндә бер спортзалга барган идем. Стенада язылган. Тренировку можно пропустить по трем причинам дигән. Тренировку можно пропустить по трем причинам. Первая причина. С тобой что-то случилось трагическое, и ты умер дигән. Можешь не приходить дигән. Второе. Ты заболел и умер дигән. Можешь не приходить дигән. И третий случай. Тренировканы калдырырга мөмкин, просто умер дигән. Вот три причины, по которым можно пропустить тренировку дигән. Өч сәбәп ди. Ир кешегә дә шулай. Намазны кайчан калдырырга мөмкин ир кешегә? Үлеп ятса. Шулай бит. Тагын нинди сәбәп булырга мөмкин? Авырып ятса, ятып укырга тиеш. Тәһарәт ала алмаса, тәяммум алырга тиеш. Шулай бит. Ни, нинди сәбәп белән? Акылы китсә генә, яки үлсә генә. Ә хатын-кызга рәсми рәвештә шулай бит инде, Аллаһ Тәгалә намазын калдырырга рөхсәт итә, ял итеп алсын ди, шушы вакытта ди. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең хатын-кызга карата аерым бер махсус мөнәсәбәте турында да әйтә. Әмма дини вазыйфаларга килгәндә, аларның вазыйфалары бер үк. Менә без әйттек бит, биш багана ислам диненең. Ир кешегә дә, хатын-кызга да алар бер үк. Алар бер үк. Шәһадәт сүзе, намаз, ураза, зәкят, хаҗ. Аерылмый. Димәк, монда Аллаһ Тәгалә аларны гыйбадәттә тигез күрә. Әлбәттә, ир кешегә бу гыйбадәтләрне эшләргә җиңелрәк, мәсәлән, хаҗ кылырга һәм зәкят түләргә. Чөнки ир кеше эшли, зәкят түли, хаҗ кыла, Акчасы бар, димәк, барып кайтала. Әмма бу хатын-кызга авыррак дигән сүз түгел, әгәр дә аның акчасы юк икән, мөмкинчелеге юк икән, димәк, зәкят белән хаҗ аның өстеннән төшә. Шуңа күрә бик күп урыннарда хәдисләрдә килә, әгәр хатын-кыз шәһадәт сүзен әйтсә, намазын укыса, уразасын тотса һәм ирен тыңласа, җәннәткә керә. Чөнки зәкят белән хаҗ аларга алар күбесе аны үтәй алмаска мөмкиннәр. Акчалары юк шулай. Ирләре бирсә, баралар, бирмәсә, юк. Хаҗга алып барса баралар, бармаса, юк. Әле менә кем берәү сөйләде мәчеттә, берәү ди, хатыны шулай хаҗга алып чыгып киткән ди, намаз укымый торган хатыны ди. Намаз да укымый ди, яулык та бәйләми ди хатыны ди. Бу путевка алган хаҗга бу ир кеше. Билетларны күрсәткән. Путевка Төркия аркылы, ә билетта Төркия дип язылган анда, Стамбул дип, шулай бит? Бу хатын-кыз инде уйлаган, Төркиягә ял итәргә барабыз дип, әйтмәгән кая барасын. Төркиягә ял итәргә барабыз дигән, теге купальникларын төягән инде, ниләрен тоткан. Шуннан Төркиягә килеп төшкәннәр, отельгә барырга ашыкмыйлар ди, каядыр йөриләр, йөриләр ди, тагын самолетка утырып киткән ди, шунда аңлаган бу кая барганын. Юл буе сөйләшмәде, ди, аннан соң, ди, хатын, ди. Ну, тегендә баргач, уже башка чарасы юк, ди. Анда бит инде яланбаш йөри алмый. Яулыкларын бәйләп куйдырдылар моңа, ди, теге башка хатыннар инде. Күлмәкләрен кидереп куйдылар, ди. Шуннан соң, на, дингә килде, дингә басты, ди, намазга басты, ди, шуннан соң. Менә монда теге безнең күп кенә мөселман хатыннары хыяллана, их, ирем мине шулай алып барса иде, дип, хаҗга да, димә. Кайвакытта хатыннар сорыйлар, сорыйлар, ирләре алып бармый. Сорыйлар, сорыйлар, ирләре алып бармый. Шулай үзләре генә йөриләр, кайбер ирләр. Инде менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу гыйбадәтләрдә, әлбәттә, ир кешенең, әйтик, финанс, икътисадый, мал ягыннан ярдәме кирәк. Юк икән, юк, димәк, юк, үтәми. Әмма намаз, шулай бит, ураза аларга инде һичшиксез фарыз, шулай ук фарыз булып кала. Әмма алар җинаятьтә дә тигез. Менә нинди җинаять бар ислам динендә, алар тигез. Хәтта зина кылсалар да, аларга бер үк җәза бирелә. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Әз-занияту вәз-зани фәҗлиду куллә вахидин минһума миәтә җәлдә. Зина кылган хатын-кызны да, зина кылган ир кешене дә, икесенә дә йөзәр тапкыр суктырыгыз, ди. 100 тапкыр суктырыгыз. Ягъни аларның җәзалары тигез Аллаһ Тәгалә каршында. Я булмаса, Әс-сарику вәс-сарикату фактагу әйдияһума. Урлау карак ир кешенең дә, карак хатын-кызның да кулларын кисегез, диелә Коръәни Кәримдә. Монда да аларның җинаятьләре тигез. Ләкин менә бу аятькә игътибар итсәң, зина кылганда башта әз-зәниятү, зина кылучы хатын туры сүз бара. Ә каракта, урлаганда әс-сарику, ир кеше турында әйтелә башта. Нишләп алай? Монда хикмәт бар шулай ук. Аллаһ Тәгалә юкка гына әйтми. Зина кылган вакытта әз-зәниятү вәз-зәни. Зина кылганда җаваплылык җәзасы тигез булса да, зинаның таралуының төп сәбәбе хатын-кыз, шуңа күрә ул беренче килә. Зина кылганда, зина таралса җәмгыятьтә, зина таралуның сәбәбе хатын-кыз. Хатын-кыз үзенең чисталыгын, гыйффәтлеген сакламый. Шуңа күрә ул беренче килә, зина турында килгәндә. Ир кеше ул теге, бәлки телидер дә зина кылырга, әмма хатын-кыз теләмәсә, ул бернәрсә эшли алмас иде. Шуңа күрә хатын-кыз чиста булса, гыйффәтле булса, үзен сакласа, җәмгыятьтә зина булмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, шуңа күрә бер бозык хатын 1000 ирне боза, ди. Яки 1000 бозык иргә тора, ди, бер бозык хатын, ди. Аның бозыклыгы зур, зур көчкә ия. Ләкин әгәр дә ул тугры булса, шулай инсафлы булса, иманлы булса, шулай ук зуррак көчкә ия ирләргә караганда. Ә менә караклыкта башта ирләр урлыйлар, хатын-кызлар икенче урында. Караклык башта ирләрдән чыга. Алар гадәттә урлыйлар. Ә инде Зина кылган вакытта хатын-кызлар була. Ләкин әгәр дә өйләнгән, кияүдә булган булсалар, ир кеше белән хатын-кыз, шулай ук таш белән бәреп үтереләләр. Бу аять Коръән, әмма соңыннан Коръәннән алына. Бар шундый аятьләр Коръәнгә кермәгән, әмма хөкеме калган. Менә бу аять инде таш белән бәреп үтерегез дигәне Коръәнгә керми. Әмма икесенә бер тигез җәза бирелә монда да. Ләкин ир кешегә җәза биргәндә, ир кешене басытырып, таш белән бәрәләр, хатын-кыз утырырга тиеш. Утыра яки чүгәли. Менә аермасы шунда. Әмма диннән чыккан вакытта, мөртәтлектә, менә мөртәтләр була бит, диннән чыгучылар. Безнең татар сүзендә мөртәт дигән сүгенү сүзе бар бит, шундый сүгенү сүзе. Ә, моның мөртәт дигән сүзнең ул бик начар сүз, әлбәттә, диннән чыккан кеше турында шулай диләр, ислам диненнән чыккан кеше турында. Моның да җәзасы бар. Элек ислам дәүләтендә моның җәзасы булган, кешенең башын чабалар. Кешенең башын чабалар. Сез инде хәзер уйлый күрмәгез, диннән чыккан хәзер кешеләрнең башларын чабарга кирәк дип. Шулай бит инде, бу ислам дәүләтендә генә булган әйбер. Безнең мәчеттә бер малай бар иде. Ул рус малае иде инде, ислам кабул иткән, ул болай дип әйтәдер иде. Ислам диненә кергәндә, ди, синең бер кечкенә өлешеңне кисеп алалар, ди. Сөннәткә утырталар инде, ягъни. Ислам диненнән чыкканда зур өлешеңне кисеп алалар, ди. Ягъни үз башың була инде. Шулай, шулай дип теге шаярадыр иде. Менә шулай итеп, мөртәтлектә, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук җәза бар, баш чабу. Әмма Әбу Хәниф мәзхәбендә хатын-кыз бу җәзага тартылмый. Менә бу җәзага Әбу Хәнифә мәзхәбендә ирләр генә тартыла. Хатын-кызны алалар, анда төрмәгә утырталар, аның белән сөйләшәләр, вәгазьләр алып баралар, әмма үлем җәзасына бу очракта аны тартмыйлар. Менә шундый аерма бар. Ягъни монда җиңеллек бар хәтта хатын-кызга. Авырлык дигән, күбрәк дигән нәрсә юк. Шулай итеп, җәзаларда да Аллаһ Тәгалә аларны тигез күрә. Ир кеше белән хатын-кызны. Менә бу шәригать шулай өйрәтә безгә. Менә бу 1400 ел элек әйтелгән сүзләр. Европада әйтелгән булса, Америкада, ул вакытта юк та, Америка юк та әле шулай бит. Әйтелгән сүзләр булса, моны фантастика дип кабул итәрләр иде. Ничек инде, анда хатын-кыз белән ир кеше икесе бер үк дәрәҗәдә сүз алып барыла диндә. Бу гомумән булырга мөмкин түгел диерләр иде. Әмма шәригать ул иң алдынгы була шул вакыт өчен. Һәм хәзерге тел белән әйткәндә, бу иң демократик кануннар була. Әле дә шулай булып кала бирә ул. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине безне өйрәтә, хатын-кыз, кыз бала туса, кайгырмаска, кәефне күңелне төшермәскә. Элек гарәпләрдә кыз бала туса, Аллаһ Тәгалә аларның сыйфатларын тасвирлый, кыз бала туган кешеләрне әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Ва иза бушшира ахадухум бил унса, залла ваҗһуху мусвадда ва хуа казим. Әгәр дә берәрсенең кыз баласы туса, аның йөзе караладыр и һәм аның ачуы килә иде, ди шул кешенең, ди. Кайгырып йөридер и, ди, бала ту, кыз баласы туса. Егет, ирләр бит инде алар яшерен-батырын түгел, малай туса дип йөриләр бит инде, шулай бит. Хатын-кыз тели инде. Кыз туса иде, ди, шулай бит, миңа ярдәмчегә, ди. Ир кеше әйтә инде, миңа малай туса иде, ди. Теге кайвакытта Кешеләргә барасың кунакка, биш балалары бар, дүрт кыз, бер малай. Монда инде уйлыйсың, тырышканнар инде болар малай туганчы дисең инде шулай. Я булмаса, дүрт малай, бер кыз була шулай. Монда да инде кыз туганчы шулай болар тапканнар дисең инде. Кайвакытта исән пошырга баргачтын да, ике малай рәттән туса, мәйтәм, өченчесен табыгыз, мәйтәм, өченчесе кыз булырга тиеш. Ә кыз булмаса нишлибез, ди, мәйтәм, дүртенчесе булырга тиеш. Әгәр дә алай булмаса, шулай. Булмаса, бишенчесе булырга тиеш. Берсе булырга тиеш, Алла боерса. Табыгыз гына сез. Калганы шулай бит Аллаһ Тәгалә кулында. Аны тик икене табалар да, булды ди. Ул бит алай булмый бит инде, шулай бит. Баланы аны күбрәк тапсаң, әлбәттә, әйбәтрәк ул. Аллаһы Тәгалә кыз бала туганга кайгырмаска куша. Чөнки кыз бала, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Өч кыз бала үстергән әти ди, моңа әлбәттә әни дә керә инде, алар җәннәттә булырлар ди. Бер сәхабә әйтә, И Расулаллаһ, ике кыз да булса да яма ди. Аның ике генә кызы була. Ә ике кыз, ике кыз үстерсәң ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ике кыз үстерсәң дә җәннәттә буласың. Кайберәүләр әйтә, бер кыз да ди. Үстерсәң дә җәннәттә буласың. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, малай, әлбәттә, ул әйбәт, ярдәмче, сакчы, шулай бит инде. Әмма кыз бала үстерсәң, ул сине җәннәткә кертә. Безнең бит максат нәрсә? Җәннәткә керү, шулай бит? Безнең максат җәннәткә керү. Шуңа күрә инсафлы итеп, тәрбияли итеп, әлбәттә, үстерергә кирәк аны болай гына түгел. Үстерү дип кенә, шулай бит? Кызларны үстерү кыенрак. Менә кемнең кыз балалары бар, алар белә. Аларга кием дә күбрәк кирәк, чүпрәк-чапрак та күбрәк кирәк, шулай бит? Аларга игътибар да күбрәк кирәк, карап кына торырга кирәк аларны. Исән-сау киттеләр микән, исән-сау кайттылар микән дип карап кына торасың. Аларга бер 13-14 яшь тулу белән җегетләр карый башлый, аларга шулай бит инде. Монда тагын күз-колак булып торырга кирәк. Шуңа күрә дә, әлбәттә, кыз балаларны үстерү кыенрак. Әмма аның савабы күбрәк, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм ни өчен күбрәк тагын? Чөнки кыз бала, әйттек, раствор дидек, шулай бит. Шушы җәмгыятьтә бөтен кирпечләрне ябыштыручы раствор. Алар тәрбияле булса, тәрбияле булачак. Тәрбияле булачак бөтен җәмгыятьтә, ирләр дә, балалар да. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә милк мәсьәләсендә дә ирләр белән хатын-кызларның хаклары бертигез. Элек, ислам диненә кадәр хатын-кызларның малы булмаган. Алар үзләре мал булган. Теләде биреп җибәрде. Үзләре мал булганнар алар. Алар ниндидер мирас малына да хуҗа була алмаганнар. Мәсәлән, әтиләре үлеп китсә, ирләре үлеп китсә, аларга бер тиен бер нәрсә эләкмәгән ислам диненә кадәр. Ислам дине кертә бу канунны. Аларга мирас мал эләгә. Аларга, гомумән, мал тотырга, мал алырга рөхсәт ителә. Мәсәлән, мәхер малы дибез. Мәхер бирәләр хатын-кызга, шулай бит. Бу аның үз малы. Безнең илдә мәхер бик күп түгел шулай бит инде. Менә монда өйләнгән егетләр бардыр, күпме мәхер бирдегез өйләнгәндә? Бер йөзек биргәнсездер инде шулай бит. Бер балдак биргәнсездер инде. Ничә мең, бер 5000 элек шулай бит, бер 10 мең элек. Бездә хатыннар бигрәк арзан инде шулай бит. Өйләнәм дисәң, бер сыер, бер сыер биясе дә юк инде, димә. Бигрәк арзан инде. Бер көнне гарәпләр килделәр мәчеткә, никах укытырга инде. Бер гарәп марҗа кызы тапкан иде. Марҗа кызы ислам динен кабул итте. Аның әтисе, әнисе татар булып чыкты. Ислам динен кабул итте һәм никах укыттылар. Бу җегетләргә чәчләре арган бу җегетләрнең. Кемнәрдер 30, кемнәрдер 30-дан артып киткән инде. Мәйтәм, сез өйләнгәнме соң? Бу егетнең дуслары инде болар. Юк, ди, беребез дә өйләнмәгән. Мәйтәм, нишләп? Ә безнең, ди, Мисырда, Египеттән алар өйләнеп булмый, бик кыйбат, ди. Анда меңәрләгән доллар, ди. Әле ул гына түгел, квартир булырга тиеш син. Шул квартир эчендәге мебель дә синнән, ди, бөтен әйбер, ди. Әле бу мәһердән тыш әле. Шуңа күрә без анда өйләнә алмыйбыз, ди. Монда да өйләнә алмыйбыз, ди. Нишләп? Татар кызлары безгә ышанмыйлар, кияүгә чыкмыйлар, ди. Болар чит илдән килгәннәр дип, гарәпләр дип, ди, шулай бит. Туксанынчы елда да чыкканнар иде бик күп. Моннан бик күп кызлар алып киттеләр алар. Хәзер Мисырда шундый бер мәкаль йөри икән, тизрәк үләсең килсә, татар хатыны ал диләр икән. Алар теге татар хатыны бит ул Мисыр хатыны шикелле түгел, шулай бит. Дәшмичә тормый ул. Ул сиңа кирәген бирергә мөмкин, шулай бит. Шулай дигән мәкаль йөри икән анда хәзер. Татар хатыннары хәзер безгә чыкмый ди. Ә марҗа хатыннары, марҗа ди, христиан ди, ди. Менә монда да өйләнә алмыйбыз инде хәзер ди. Чәчләре агарып беткән мескеннәр. Болай. Шуңа күрә Аллага шөкер инде бездә мондый проблема юк. Аллага шөкер. Без өйләнәбез, әнә бер йөзек алып бирәбез дә шулай бит. Мин сине яратам дисәң, инде бу эреп китәләр инде алар. Шулай бит инде. Ә калганы аның анда Сара башлагач күренә инде. Яратканы да, яратмаганы да шулай бит. Машинасы да күршенеке, пәлтәсе дә дусныкы икән, бер әйбере юк икән. Аннан соң өйләнгәч күренә инде. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, мәһерне куя хатын-кыз һәм аның гаиләсе, әти-әнисе куя, әтисе куя. Әлбәттә, мәһер әзрәк кыйммәтрәк булса, бәлки, дөресрәк тә булыр иде ул. Егетләр өйләнүгә җитдирәк карарлар иде һәм тиз тиз теге аерылырга тырышмаслар иде. Чөнки икенче тапкыр өйләнәсең килсә, тагын акча табарга кирәк бит, ә? Кыен бит. Менә шуңа күрә дә, бәлки дөресрәк тә булыр. Мин әйтмим инде теге миллионлаган мәһер куегыз дип. Миллионнан да ким булырга тиеш түгел мәһер дип. Мин әйтәм инде, хәзрәт, отечественный производительгә әзрәк скидка ясагыз инде, мин әйтәм. Алай ярамый бит инде, теге Миллионны җыярга кыенрак бит, шулай бит? Шуңа күрә дә бу аларның малы. Аларның хак, бу аларга бирелгән мал бу, мәхәл малы. Аңа беркем дә хуҗа түгел. Әтисе дә хуҗа түгел ул малга, ире дә, бу хатын-кыз үзе генә хуҗа. Бу аның хакы. Менә никахлар укыганда мин хатын-кызларга гел әйтәм инде. Мәсәлән, менә Бу мәхригә син риза булырга тиеш, мәйтәм, кыз бала, мәйтәм инде. Синең әтиең риза булырга тиеш һәм тагын бер кеше риза булырга тиеш. Кем? Хәзрәт. Чөнки кайвакытта әтисе дә белми, күпме мәхер сорарга икәнен. Хатын-кыз үзе дә белми. Монда хәзрәт әйтергә тиеш. Хатын-кызның хакын якларга тиеш монда хәзрәт, ул әйтергә тиеш егеткә. Син, егет, беләсеңме соң кемне алганыңны? Белемле, чибәр, кияүдә булмаган, яшь кызны аласың син. Менә аның мәһере шуның кадәр дип, хәзрәт әйтергә тиеш бу очракта. Хәзер аңладыгызмы инде нишләп хәзрәтне кыз ягы чакырган? Никах укыганда. Татарларда шулай бит. Хәзрәтне чакыра кыз ягы. Үз хәзрәтең булса, ниме? Мәхерне үз яшеп куярга була инде. Әтисе дә риза, эй, миңа бер нәрсә кирәкми. Кыз да әйтә, мин болай да риза ди, миңа берәй бер кирәкми, яраксын гына ди. Хәзрәт әйтә, юк инде ди. 1 миллион ди. Шулай бит. Имеш, әтисе дә гаепле түгел, кыз да гаепле түгел, хәзрәт гаепле монда. Имеш. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, бу инде хатын-кызның хакы. Ислам дине моны шулай ук каты дип куйган. Әгәр дә хатын-кызга мәһер әз бирелгән булса, аннан соң билгеле булса, хатын-кызның мәһере күпме икәне шундый хатын-кызга, ул өстәп тагын алырга хаклы. Менә шундый хак ул, мөхтәрәм кардәшләр. Бу, Аллаһ Тәгалә биргән хак бу. Элек моның турында хатын-кызлар, әйтәм бит, кеше дә булмаган дәвердә нинди мал турында хыялланганнар, әлбәттә, хыяллана да алмаганнар. Шулай ук йорт та, мал да, машина да, ниндидер башка мирас маллары да хатын-кызның үзенеке була ала. Ир кеше моңа тыгыла алмый. Ислам динендә хәтта шундый хәл дә булырга мөмкин, хатыны бай, ире хәерче дә булырга мөмкин. Бер хатын-кыз пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм янына килә, ди, Рәсүләллаһ, минем ирем хәерче, ди, аңа сәдака бирсәм буламы? Шундый хәлләр дә була ислам динендә. Чөнки хатын-кыз малы ул аныкы гына, ул аны гаиләгә тота тотмаска мөмкин. Мәсәлән, ир үлеп китсә, менә хәзер мин сезгә бер сүз әйтәм, моны бу трагедия, трагедия чыгарырга мөмкин. Ир кеше үлеп китсә, хатын бу ирне күмәргә тиеш түгел, шәригать буенча. Ягъни күммәсә дә ярый. Ир үлә икән, ул әйтә, так, ни, әнә балалары күмсен ди. Туганнары күмсен дип әйтергә мөмкин. Чөнки аерылганнан соң бу аның ире түгел. Бу аның ире түгел, ә аерылганнан соң. Үлгәннән соң, алар аерылды, талак булды үлгәннән соң. Хатын-кыз иренә акча тотарга тиеш түгел. Шуңа күрә әгәр дә хатын әйтә икән, мин күммим моны дисә, аңа гөнаһ булмый. Ну, әлбәттә, бездә инде андый хатыннар юктыр дип уйлыйм инде, шулай бит. Бәлки, бүгенге көннән барлыкка килер, име? Алла сакласын. Әмма шәригать буенча хатын-кыз әйтә икән хатыны, мин иремне күммим дип, аңа гөнаһ булмый. Ә менә хатыны үлеп китсә, ир кеше аны күмәргә тиеш. Чөнки ул хатынына акча тотарга тиеш. Менә нинди хикмәт, беләсезме, шәригатьтә ничек каралган, мөхтәрәм кардәшләр. Бу бит хатын-кызга күрсәтелгән ихтирам, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай ук инде, әлбәттә, хатын-кызга белем алу да мөһим. Менә монда хатын-кызлар килделәр вәгазь тыңларга. Элек хатын-кызга, бигрәк тә теге башка диннәрдә, хатын-кызга гомумән белем бирү дигән нәрсә юк иде. Хатын-кыз инде укый да, яза да белми торган бер надан зат булырга тиеш иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм хатын-кызларга белем бирүне кертте. Хатын-кызлар хәтта килеп әйтәләр, И Расүләллаһ, син ди ирләргә белем бирәсең, безгә дә бер көн билгелә әле, диделәр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аларга бер көн билгеләде. Хатын-кызлар шул көнне килеп белем ала торган булганнар Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнән. Бер вәгазь сөйләгәндә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шулай, ул вакытта микрофоннар юк, ә мәчет иллегә илле метр зур. Артта, әлбәттә, ишетелмәскә мөмкин. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм сорый артта утырган хатын-кызлардан, сезгә ишетеләме, ди. Алар әйтә, юк, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм алар янына бара. Шундый бер пәрдә куеп, пәрдә аркылы арларга гыйлем бирә. Һәм сорый, ишеттегезме дип, аңладыгызмы дип. Менә бу хатын-кызларга белем бирүдә мөхтәрәм кардәшләр кирәк, мөһим икәнен без күрәбез шәригатьтә. Ә элек башка диннәрдә, әйтәм бит, мондый нәрсә юк иде. Хатын-кызның белемле булуы нәрсәгә кирәк? Кирәк, әлбәттә, бала тәрбиясендә. Балага тәрбия бирүче хатын-кыз. Әгәр дә ул надан булса, аның баласы да надан була. Шуңа күрә менә моны без, мөхтәрәм кардәшләр, онытмаска тиеш, әлбәттә. Әгәр дә игътибар итсәк, бу дөньяда хатын-кызның роле нәрсә белән билгеләнә? Менә хәзер инде без киләбез, әйтик, җәмгыятебезнең трагедиясенә дип әйтик инде. Хатын-кызның роле хәзер югалды. Үз ролен үтәми ул. Нишләп? Бик бер сәбәп аркасында хатын-кыз ир кеше буларга тырыша. Хатын-кыз ир кеше буларга тырыша, ирне алыштырырга тырыша. Гаиләдә гадәттә хәзер ике ир кеше. Берсе кыска чәчле, берсе озын чәчле. Менә хәзерге заманда гадәттә шулай, безнең гаиләләрдә. Әмма алай булырга тиеш түгел, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә. Җәмгыятьнең хәзер бозылуы менә шуннан китте, хатын-кыз үзенең кем икәнен онытты. Менә без санап киткән әйберләрне ул укый да, без ирләр белән бер тигез икән, ди. Менә бу мин санап киткән әйберләр, алар шушы без санаган әйберләрдә алар бер тигез. Әмма җәмгыятьтә аларның үтәгән рольләре төрле. Менә шушы рольләре төрле булуын аңларга кирәк. Хатын-кызның үз роле бар, ир кешенең үз роле бар. Үз урыны бар шушы җәмгыятьтә, гаиләдә. Аларны бутарга ярамый. Бер дус малай Сез көлә күрмәгез хәзер. Көлмәгез инде, яме. Бер дус малай парикмахерская кердем ди, анда хатын-кызлар ди, эшли ди. Шулар хатын-кызлар арасында бер җегет бар ди. Нетрадиционный ориентации. Зәңгәр була инде, шулай бит. Голубой диләр инде. Шундый егет бар ди. Бу хатын-кызлар, парикмахерскийда эшләгән хатын-кызлар, теге җегеттән зарланалар ди. Ничек итеп? Ул җегетнең җегетләре күбрәк ди безнекенә караганда, ди. Ирләр киләләр дә, ул җегет белән танышып, телефоннарын алалар, ди, безнекен алмыйлар, ди. Болар зарланалар, безнең җегетләребез юк, ди, җөрергә, ди. Аның ди җегетләре күп, ди. Көнләшәләр. Нишләп алай? Нишләп алай? Бу Монда сүз бармый теге фәхешлек, бозыклык турында. Әле бу мәсьәләне хәй икенче яктан карыйк. Әлбәттә, андый әйбер булырга тиеш түгел ул, теге зәңгәрләр, ниләр дигән әйбер, шәригатьтә ул тыелган әйбер, әлбәттә. Ләкин мин бу әйбергә икенче күзлектән чыгып карадым. Нишләп бу егетнең егетләре күбрәк? Аның янында аңа чәч алдырган олы-олы мужиклар аңа телефонын биреп китәләр. Нишләп алай? Бу егет хатын-кызга күбрәк ошаган, теге хатын-кызларга караганда. Менә сәбәбе шунда. Теге хатын-кызлар алар мужик кебек, озын чәчле булсалар да. Ә бу егет, тышкы яктан егет булса да, ул хатын-кызга күбрәк ошаган. Сөйләшүе белән, ягымлылыгы белән, каршы дәшмәве белән, холкы белән, әйе, дөрес әйтәсез, күндәм булуы белән, шушы ирләргә ярарга теләве белән, ул хатын-кызга күбрәк ошаган. Теге хатыннарга караганда. Менә проблема нәрсәдә, мөхтәрәм кардәшем. Ир кеше хәзерге җәмгыятьтә хатын-кызны таба алмый. Гел ирләр аның алдында. Я кыска чәчле ирләр, я озын чәчле ирләр. Менә проблема шунда, мөхтәрәм кардәшләр. Хәтта гаиләдә ир кеше хатынын кыйный башласа да, Бу шунда чагыла, бу ир кешенең күз алдына мужик күренә. Менә әйтик, ир кеше хатын-кызга нәрсәдер әйтте, ди. Хатын-кыз аның сүзен тыңламады, ди, каршы дәште, ди. Ир кешегә каршы дәшәргә, аның сүзен тыңламаска мөмкин башка ир кеше генә. Әгәр дә алар инде бик каты каршылыкка килеп җитсәләр, алар нишлиләр? Сугыша башлыйлар. Алар сүз белән хәл итеп бетерә алмасалар проблеманы, алар сугыша башлыйлар. Әйдә киттек чыгып керик әле диләр дә шулай бит инде. Менә әгәр дә ир кеше хатынына суккан икән, кул күтәргән икән, аның хатыны ир кешегә әйләнгән дигән сүз, мужикка әйләнгән. Ул ир кеше күз алдында мужикны күрде хәзер. Башкача проблеманы хәл итә алмый ул. Әйтеп карады, кычкырып карады, сүз юк, бернинди ноль шулай бит, бернинди реакция юк. Һәм нишли ул? Күзе томаланды, хәзер ул сукты. Менә проблема шуннан чыга, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә, әгәр дә кемнеңдер, мәсәлән, ире аңа суккан икән, бу хатын-кыздан сорарга кирәк, сәбәбе нәрсәдә, нишләп алай булды? Ир бит инде ул шулай ук теге хайван түгел ул, кайтып болай гына хатын-кызны кыйнарга шулай бит инде килә керешкә, әйдә әле, сәдака булсын әле дип. Берне тындыра име? Теге аның бит татарда сүзе дә бар аның, теге ир суккан җир тәмугта янмый дигән. Шуңа күрә хатыныңны бөтен яктан тотып кыйнасаң, тәмугка керми хатының. Савап була сиңа. Димә. Инде сүзе дә бар бит әле аның. Теге, оны кем чыгаргандыр инде, ирләр чыгаргандырмы аны? Әллә теге бик каты кыйналган хатын-кызлар чыгаргандырмы инде, үзләренә әзрәк җиңеллек булсын дип, валлаһу әгъләм. Менә проблема шунда, мөхтәрәм кардәшләр. Хатын-кызның хәзер мужикка әйләнүендә. Ир кешегә әйләнүендә. Һәм бу проблема гаиләдә дә, җәмгыятьтә дә, бөтен җирдә дә чагыла бу проблема. Шуңа зыян күрә хатын-кыз үзе дә, кияүгә чыга алмый интегә. Һәм ир кеше дә проблема күрә, үзенә хатын таба алмый. Ул өйләнгәчтен дә һаман карышып, кем беләндер көрәшеп яшәргә мәҗбүр була, ләззәтләнеп яшисе урынга. Ә бит, уйлап карасак, Аллаһ Тәгалә хатын-кызны нәрсә өчен яраткан? Без ирләр хатын-кызсыз яши алмыйбыз. Безгә хатын-кыз кирәк. Менә Адәм галәйһиссәламне Аллаһ Тәгалә җәннәттә барлыкка китерде. Җәннәтне күз алдына китерегез, ул бит инде анда бит инде камил урын, анда нәрсә генә юк. Бөтен әйбер бар бит анда. Ә Адәм галәйһиссәламнең күңеле тыныч түгел. Ашарга, эчәргә муеннан, ни телисең, шул бар. Эшлисе юк. Бу бит инде һәрбер ир кешенең хыялы. Әмма күңеле тыныч түгел. Нәрсәдер җитми. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә бу ир кешегә хатын бирә. Адәм галәйһиссәламгә аның парын ярата, хатынын ярата. Безнең дә шулай. Менә ирләр йөриләр, иномаркаларда йөриләр инде, пиджаклар, ниләр, бөтен теге сәгатьләр, зур-зур квартиралар, йортлар, күңеле тыныч түгел, хатын юк шул. Иптәше юк аңа, кабыргасы юк шулай бит. Шул аны эзли, таба алмый. Менә Аллаһ Тәгалә дә Адәм галәйһиссәламгә хатын итеп ярата Хауа анабызны. Адәм галәйһиссәлам күзен ача, уяна, операциядән соң, кабыргасын алалар все-таки, шулай бит. Операциядән соң уяна, күзен ача, янында хатын-кыз утыра. Хауа анабыз нинди матур булган дисәгез, бер риваятьләргә караганда, Хауа анабыз, әгәр матурлыкны 100 өлешкә бүлсәң, 100 процент дип карасаң, шул матурлыкның 98 проценты безнең Хава анабызда булган. Бер проценты булган Йосыф галәйһиссәламдә, ә тагын бер проценты бүленеп бөтен кешегә бирелгән. Уйлап карагыз әле. Шулай бит. Йосыф галәйһиссәлам башка кешеләр белән чагыштырганда нинди матур булган, ә аның белән чагыштырганда Хава анабыз нинди матур булган. Һушың китерлек, шулай бит, 98 процент, йөздән, үзенә җыйсын әле шул матурлыкны. Әлбәттә, Адәм галәйһиссәлам күзен ачкачтын аның каршында шундый бер матур хозурлык утыра, хатын-кыз. Син кем дип сорый, шулай бит. Мин синең хатының Хава, ди, анабыз әйтә. Син нәрсәгә кирәк соң, ди. Адәм галәйһиссәлам әйтә, белмим бит нәрсәгә кирәк икән хатын-кызның, шулай бит. Менә ирләр дә 30 ел буе торганнан соң хатын белән сорап куялар, син нәрсәгә кирәк соң миңа? Ди. Теге, яшим, яшим, ди, 30 ел буе стрим, стрим, син нәрсәгә кирәк соң миңа, дип уйлап куя. Ана хатын искә төшерә үзенә, артына кәллә киертә дә, шулай ди, все, тынычлан, аша өйдә, ди. Күп сөйләшмә, ди. Син нәрсәгә кирәк соң, ди. Адәм галәйһиссәлам әйтә. Хатыны Хава, безнең анабыз әйтә, Литәскүнә иләййә, син миндә тынычлык тапсын өчен кирәк мин. Мин сиңа тынычлык китерер өчен килдем бу дөньяга. Менә хатын-кыз нәрсә өчен кирәк ир кешегә? Аның борчулы күңеленә тынычлык кертер өчен. Кайбер егетләр өйләнгәчтен борчу табалар. Ә алар өйләнгәч тынычлык табарга тиеш ирләр. Өйләнгәнче ул үзенә урын таба алмыйча, шулай бит, тегендә-монда бәрелеп йөри. Өйләнгәч, ул тынычланып китәргә тиеш. Чөнки хатын аңа шуның өчен кирәк. Менә хатын-кызның төп вазыйфасы, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шушы вазыйфасын хатын-кыз югалтып бара хәзерге җәмгыятьтә. Гаиләдә ул тынычлык алып килүче, гаиләгә, урысча әйтсәк, гармония алып килүче. Менә аның вазыйфасы нинди, хатын-кызның. Ир кешенең күңеленә шушы гаиләдә җылылык кертүче. Әгәр дә ул шушы вазыйфасын үтәмәсә, файда юк. Файда юк, аның үзенең урынын югалткан була бу дөньяда, мөхтәрәм кардәшләр. Инде хатын-кыз Тынычлык алып килсен өчен гаиләгә. Әгәр дә шул, әйтик инде, гармония алып килсен өчен ул нишләргә тиеш? Нинди булырга тиеш? Ир кеше өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мөһим әйбер ди, буйсыну ди. Ирләр ярата буйсынганны ди. Ирләр ярата буйсынганны. Менә бу ир кешенең сыйфаты шундый. Теге урысча бар бит әле, путь к сердцу мужчины лежит через желудок диләр. Шулай дигәч тә мин ир кешене хайван итеп күз алдына китерәм. Теге алдына болгатып бирсәң, җиткән ди. Шулай бит инде. Нервыланып йөри, алдына болгатып бирәсең дә тынычлана. Аша, аша, мишка дисең инде шулай. Тынычлан дисең. Әлбәттә, алай түгел. Ир кешенең күңеленә, йөрәгенә керәсең килсә, аның сүзен тыңлыйсың. Шуңа күрә кияүгә чыгар алдыннан кызлар бик сүз тыңларга тырышалар. И акыллы булып кыланалар инде, димә. Сүз тыңлаган булып кыланалар инде. Күзләрен дә күтәреп карамыйлар инде, шулай бит. Ярар, ярар, ничек әйтсәң, шулай булыр, диләр инде, шулай бит. Кияүгә чыккач, әзрәк иркенәеп китәләр инде, аннан соң булды, ди. Максатка ирештем хәзер, ди. Шулай бит. Хәзер юл бирмәсәң дә була. Әйе, хәзер инде теге сүз тыңламасаң да була. Теге бар бит әле теге шундый иске бер анекдот, дигеме? Ир кеше керә дә, Кем монда хуҗа? ди, шулай кычкыра хатынына. Хатыны таба белән ала да бер маңгаена суга. Ир кеше аңын җуеп егыла идәнгә. Күрше хатыны килеп керә, караса, ир кеше ята идәндә. Бу хатыннан сорый, нәрсә булды, нишләп ирең идәндә ята кухняда, ди. Ул бит хуҗа, ди, кая тели, шунда ята, ди. Шуңа күрә дә ир кешегә әгәр дә күңеленә керәсең килсә, аның сүзен тыңларга кирәк. Ә сүз тыңлау нәрсә дигән сүз ул? Сүз тыңлау ул ярар дип әйтү. Ярар дигән сүзне өйрәнергә кирәк хатын-кызга. Менә бу бик мөһим. Бигрәк тә безнең татар хатыннарына мөһим әйбер бу. Ярар дип әйтергә кирәк. Ярарның башы авыртмый диләр шулай бит инде татар халкында тагын. Ярар дияргә кирәк. Хатын-кыз кайвакытта син әйткән бөтен әйберне эшләп өлгерә алмый. Онытып та җибәрә шулай бит инде. Кайвакытта башка эшләре килеп чыга, күбрәк була. Әмма ир кеше әйтә икән, бу эшне эшлә дип, нәрсә дияргә кирәк? Ярар дияргә кирәк. Көл. Икенче көн әйтә икән, бу эшне эшләдеңме дип, нәрсә дияргә кирәк? Ярар дияргә кирәк. Шулай. Өченче көнне әйтә икән, син эшлисеңме, юкмы инде бу эшне дисә, ярар дип әйтергә кирәк. Шулай. Иң мөһиме, каршы дәшмәскә. Менә бу гел сүз тыңлаганыңны күрсәтергә кирәк үзеңә. Әлбәттә, теге син эшне калдырасың, ул теге уйнап түгел, аның сәбәбе бар. Онытып җибәрсәң дә син ачуланма. Ир кеше әйтә икән теге, эшләдеңме дип ачуланса, син әйт, әйтмә теге, нәрсә монда шул гына мәллә, минем башка эшем юк мәллә, тегеләй әйтәм, болай әйтәм, шулай бала карыйсы бар минем дип акырма син аңа. Син ярар, ярар, эшләрмен диген син аңа. Бетте, шуның белән үтеп китә ул. Кайвакытта безнең хатыннар сүз тыңлыйлар. Ничек итеп тыңлыйлар? Менә ир кеше кайта да әйтә, Матурым, күлмәгеңне үтүкләп бир әле, ди. Хатын күлмәкне ала, үтүкне ала, үтүкли дә нәрсә ди? Кулың кырган мәллә, үзең үтүкли алмыйсың мәллә, үтүкнең кая ятканын белмисең мәллә, күрмисең мәллә эшең бар икәнен, кулларың юеш, анда керен җуына, җуылып тор анда машинада, ди, анда ди, ашып кайный, ди, нәрсә анда, ди. Үзе үтүкли. Бу сүз тыңлау түгел бу, мөхтәрәм кардәшләр. Кайвакытта шулай, үзе сүз тыңлый ул, бер караганда әйткәнне эшли ул, но җавабын бирә инде. Шулай. Шуңа күрә дә менә ир кеше өчен бик мөһим үзен аның сүзе тыңлаган икәнне күрергә. Ә инде хатын-кыз нәрсә ярата дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Хатын-кыз ярата ди киендергәнне һәм бүләк биргәнне ди. Хатын-кыз ярата шуны, ди. Менә моны инде, мөхтәрәм кардәшләр, ирләр онытмаска тиеш. Менә монда абыйлар утыра. Кайчан соңгы тапкыр хатыннарыгызга бүләк алып бирдегез? Шулай. Алар барыбер өмет итәләр инде. Алар көтәләр бүләкләр. Анда алар бернинди сәбәп белән дә, сәбәпсез дә шулай бит инде. Берәр нәрсә алып бирсәң, аларның күңелләре була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, Хатын-кызның вазыйфасы ире алдында чисталыкны саклау, өйгә ул яратмаган кешеләрне кертмәү, аның сүзен тыңлау, ди, аңа хыянәт итмәү, ди. Ә менә ир кешенең, ди, вазыйфасы хатыны алдында, ашату, киендерү, ди. Менә бу материаль яктан. Шуңа күрә хатыныгызның кәефе булмаса, бер галим әйтә, хатын-кызның кәефе булмаса, димәк, аңа ике әйбер җитми, ди. Яки аңа мәхәббәт җитми, күптән кочаклаганыгыз юк хатыныгызны. Яки акча җитми ди. Яки акча җитми ди. Шулай бит. Димәк, мәхәббәткә вакытың булмаса, акчаны ике тапкыр күбрәк бирергә кирәк. Акчаң булмаса, күбрәк кочакларга кирәк була инде. Шулай бит. Бу галим кешенең сүзе бу. Менә без моны онытып җибәрәбез бу гади әйберләрне. Әмма бу мөнәсәбәтләрнең нигезе, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә. Шуңа күрә теге без өйгә кайтканда да хатын безнең кулга карый ул, берәр нәрсә алып кайтмады микән инде миңа дип, ди. Шулай бит, чәчәк булса да мазар ди моны. Менә бу мөнәсәбәтләрдә шундый әйбер бар. Әмма алар икесе ике төрле. Ир кешегә күрәсезме бер әйбер ошый, хатын-кызга бер әйбер ошый. Хатын-кызга күбрәк мал белән бәйле әйбер булса, ир кешегә күбрәк хуҗа булу, буйсыну белән шундый бер Әйтик, икенче рухи төшенчә дип әйтик, мөһим. Менә аны бутамаска кирәк. Ир кешегә нинди, нинди бүләк, машина алып бирсә дә хатыны шулай сүзен тыңламаса, аның өчен ул мөһим әйбер түгел. Берсендә бер Биләргә барган идек. Анда ир белән хатын бардылар инде. Ир кеше белән хатын-кыз. Балалар да бар аларның. Хатыны югарырак эштә эшли, акчаны күбрәк ала. Ире Түбәнрәк эштә инде. Берзаман хатын утырган да шулай, иренә әйтә, Бар, самавырны куй, ди, бар, тегене алып кил, моны алып кил, ди. Ир кеше йөгереп йөри тегендә монда, шуннан утырды утыра хатыны. Шулай ул, ди, хатының үзеңнән күбрәк акча эшләсә, ди. Ир алдында шулай, ди. Мин бит нишләргә белмим, миңа теге, миңа оят шул сүздән. Теге ирне җәлләп куйдым, әйтәм, бу кеше алдында шулай дисә, өйдә нәрсә дип әйтә икән бу моңа, әйтәм. Менә ир кешегә мөһим, әлбәттә, үзен ир итеп, ир кеше итеп тою, хис итү. Һәм моны хатын-кыз булдыра ала. Үзенең хатын-кызлылыгы белән. Гаиләдә менә шушылай үзен тотып. Әйтәм бит, кайвакытта хатын-кызның эше күренми аның, әмма ул үзенең шушы күренмәгән эше белән ир кешегә канат үстерә ала. Канат куя ала. Аны канатландырып өйдән чыгарып җибәрә ала, син булдырасың дип. Барысы да әйбәт булып чыгачак синең, кайгырма дип берәр проблемасы булса. Шулай итеп күңелен тынычландыра ала. Менә бу хатын-кызның вазыйфасы булып тора, кардәшләр. Шуны онытып җибәрә хатын-кыз. Үзе ир кеше булырга тырыша кайчагында. Һәм, әлбәттә инде, әни булу дигән әйбер бар. Менә хәзерге вакытта балаларга әни җитми. Хатын каядыр эшли, я булмаса нидер үз эшләре белән шөгыльләнә. Әни җитми. Бала бит ул гел әнигә, әтигә омтыла ул. Ә әни кешенең вакыты юк. Аны безнең дәүләт тә шулай куйган, хатын-кыз эшли торган итеп инде мин аны теге аның турында кагылмыйм. Әмма мөмкин кадәр хатын-кыз вакытын балаларга багышларга тиеш. Һәм иренмәскә тиеш бу әйбердә. Булды, туйдырдыгыз инде, бар телевизор кара диергә тиеш түгел ул. Иренмичә, шушы баласы белән утырып, җыласа юатып, көлсә аның белән бергә көлеп, уйнаса аның белән бергә уйнап, менә шулай иттереп аңа вакытын багышлый. Шушының турында безгә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә дә Коръәни Кәримдә әйтә. Аналарыгыз сезне, ди, күтәреп йөргән, ди, ана карнында, ди, аннан соң тапканнар, ди, дөньяга китергәннәр, ди. Бу бик авыр әйбер, ди, авырлык белән йөрткәннәр, ди. Әнинең кадерен күрсәткән вакытта Аллаһ Тәгалә шулай ди. Чөнки ул җиңел әйбер түгел, ди. Әгәр дә ана кеше тагын балаларына шушы вакытын багышласа, ана белән бала арасында барлыкка килә элемтә. Барыбер әни кеше якын була балаларга. Әнидән мәхәббәт җитмәсә, баланың тормышы да китек була. Ул психологик яктан ул зәгыйфь була ул. Тормышта ул үзен бик кимчелек итеп хис итәчәк. Әле бер егет килде дә, мин ди менә тормышым да начар бара ди, эшләрем дә килеп чыкмый ди. Шушы нәрсә аркасында дип психолог белән сөйләшкән идем ди. Психолог әйтте ди, синең ди әниең белән мөнәсәбәтләр дөрес булмаган кечкенә чагыңда ди. Һәм чыннан да шулай иде ди. Әни мине тыңламыйдыр иде, җап авызыңны, акырма, бар кит әле моннан, комачаулама дип менә шулай итеп мине ди гел типкәли, суккалый, каккалый иде ди. Хәзер, ди, менә мин үземне шундый теге бер кимчелек итеп хис итәм, ди. Менә бу бик мөһим, мөхтәрәм кардәшләр. Баланың дөрес тәрбияләү, бу әнидән килә. Күп кенә галимнәребезнең башлангыч юлында, галим буларак башлангыч юлында хатын-кыз тора. Әйтик, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дә беренче аңа куәт бирүче кем? Хатыны Хәдичә анабыз, радыяллаһу анһа. Ирләрдән беренче ислам кабул иткән кеше Әбү Бәкер, радыяллаһу анһу. Әмма гомумән кешеләрдән беренче ислам кабул иткән кеше аның хатыны Хәдичә, радыяллаһу анһа. Хәтта ул аның проблемасын чишергә дип йөри аннан соң. Нәрсә булды дип куркып кайткач, мин күрдем менә шундый бер затны дигәчтен, Хәдичә анабыз аны алып китә белгән кешегә. Шулай бит. Христиан дине белән таныш кешегә алып бара. Нәрсә булды икән ди. Ул кеше аңлата, борчылма, барысы да дөрес ди, бу фәрештә ди. Шулай эшләп карагыз, болай итеп карагыз ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аннан соң тәҗрибә ясап карый шулай бит, ничек итеп? Әгәр дә ди, әйт ди хатыныңа ди, шушы фәрештә килгәч, яулыгын салсын ди. Яулыгын салганда ул фәрештә китсә, Димәк, ул фәрештә, ди. Китмәсә, димәк, ул шайтан, ди. Шундый тәҗрибә дә ясап карыйлар. Хәдичә анабыз шулай ук әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, Борчылма, ди, Аллаһ Тәгалә сине кимсетмәс, син яхшы кеше, ди, сәдакалар бирәсең, ятимнәргә ярдәм итәсең, ди. Шулай итеп аны юата. Шулай итеп аны юата. Менә бу бер хатын-кыз ярдәм итә шулай бит. Беренче булып аңа терәк була. Шулай ук имам Мәликне дә Вакыты җиткәч, әнисе, чалма-чапан киендереп, галим кешегә алып бара, синең хәзер вакытың җитте гыйлем алырга, дип. Имам Шафигый шулай ук әнисе тарафыннан гына үстерелә. Әнисе үстерә, махсус күчеп килә Палестина җиреннән Мәдинә шәһәренә шушы баласына, баласы галим булсын дип. Әнисе аңа бирә беренче шушы гыйлемне. Шуңа күрә имам Шафигый хәтта әнисе белән бергә ашамый да. Нишләп әнисе белән бергә ашамыйсың дигәч, ул әйтә, әниемнең ди бәлки берәр ризыкка күзе төшәр, ә мин аны беренче ал булып алып кабырмын да ди, әнием ул ризыкны ашамыйча калыр. Шуңа күрә аны ул утырып ни тели шуны ашасын ди, аннан калганын мин ашыйм ди. Шундый мөнәсәбәт була. Нәрсә аркасында? Әнисенең мөнәсәбәте аркасында, җавап итеп. Имам Әхмәд ибн Хәнбәл озак еллар өйләнми. Нишләп өйләнмисең дип сорагач, син бит инде галим кеше, син өйләнергә тиеш дигәч, мин ди хәерче, хәерче, фәкыйрь ди, әнием белән торам ди. Килен алып кайтсам, ул килен әниемә берәр сүз әйтеп аны рәнҗетер, мин моңа түзә алмам ди. Шуңа күрә әнисе исән чагында ул өйләнми. Менә нинди мөнәсәбәт, мөхтәрәм кардәшләр. Нәрсә аркасында? Әниләрнең дөрес тәрбиясе мөнәсәбәте аркасында. Шуңа күрә балалар хәзер өйдән качалар. Әти-әнидән качалар, чөнки дөрес тәрбия алмаганнар. Аларга ярату, мәхәббәт җитмәгән. Моны әни кеше бирә. Әтигә карата булган игътибарны да, ихтирамны да тәрбияли әни кеше. Әни кеше әйтеп үстерә, синең әтиең әйбәт, синең әтиең яхшы дип. Ә хәзер ничек үстерәләр? Шулай бит. Әтиегез алкаш. Акча эшләми ул. Кая йөри ул анда, ә? Ә сәгать 9 әтиегез юк. Кая йөри ул? Гулять итеп йөри. Зараза. Шулай бит, балаларга әйтеп куялар. Нинди әтинең дәрәҗәсе булсын инде, шулай бит. Шулай иттереп үстерелгәч. Әти беркем түгел. Ә ул мөхтәрәм кардәшләр бит әни кеше бит ә, әни, әни кеше, сезнең әтиегез сезне уйлап йөри ди, менә эштә әле ул ди, шулай, шулай ди. Әтиегезне тыңлагыз ди. Әтиегез кайтмыйча ашамыйбыз ди. Берәр нәрсә булса әтиегездән сорагыз ди. Менә шулай итеп әтинең дәрәҗәсе үсә гаиләдә. Кем үстерә? Хатын-кыз үстерә. Ә хатын-кызга карата мөнәсәбәтне кем үстерә? Аллаһ Тәгалә үзе. Аллаһ Тәгалә үзе үстерә. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм янына килеп сорый бит бер сәхабә радыяллаһу анһу, Минем өчен иң кадерле кешем, кеше кем дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Әниең ди, уммүкә ди. Аннан соң кем? Аннан соң әниең ди. Аннан соң кем ди? Аннан соң әниең ди. Аннан соң кем? Аннан соң әтиең ди. Менә шундый механизм килеп чыга монда. Аллаһ Тәгалә әнине ихтирам итәргә куша, әни әтине ихтирам итәргә куша. Менә монда шушы цепочкада берәр нинди зәгыйфьлек булса, кимчелек булса, бала тәрбиясендә кимчелек була. Менә бу эшләргә тиеш. Шушы, әйтик, цепочка дип әйтик инде. Мөхтәрәм кардәшләр, бик мөһим хатын-кыз өчен хатын булу. Менә хәзер күп кенә хатын-кызлар кияүгә чыкмыйча йөриләр. Вакытында кияүгә чыгу мөһим. Аларның бөтен тормышларының вазыйфасы дип әйтик, максаты ул кияүгә чыгу. Яхшы кешегә кияүгә чыгу. Моны әтисе дә кайгыртырга тиеш. Вакыты җиткәч, әти үзе кайгырта башлый, кызымны кияүгә бирергә кирәк икән дип. Кайвакытта кыз бала үзе теләми әле ул, ул ал теләгәнен көтеп торсаң анда кырыкта тула шулай бит. Ә инде кырыкта тели башлагач, соң була инде, беркемгә кирәкми икән. Шулай бит. Шуңа күрә әти кеше уйлый башларга тиеш һәм кыз бала үзе дә яхшы хатын булырга әзерләнергә тиеш. Әлбәттә, белем дә мөһим, бөтенесе дә мөһим, әмма төп аның максаты, яхшы хатын булып кияүгә чыгу. Менә, мәсәлән, кемнең догасы кабул була дигәч, шулай дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм санап китә. Гадел имам, ди шулай бит. Һәм шул кешеләр арасында бар ирен тыңлаган хатын-кыз. Ягъни ирен тыңлаган хатын-кыз ул аның догасы кабул булачак. Димәк, ул яхшы булачак. Әл-мәръәтул мутыйга ли зәүҗиһа. Үзенең иренә буйсынган хатын-кыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бу дөнья ул ләззәт ди. Дөньяның иң зур ләззәте яхшы хатын ди. Яхшы хатын ул зур ләззәт, мөхтәрәм кардәшләр. Ә яхшы хатынны без әйттек, сүз тыңлаучы дидек шулай. Ә сүз тыңлау нәрсә? Ярар дип әйтү. Шулай бит, аны сөйләшеп киттек. Чөнки бу дөньяда ир кешегә яхшы хатыннан да күбрәк ләззәтне беркем дә бирә алмый. Машина да, йорт та яхшы, кыйбатлы шулай бит, дәрәҗәдә, дәрәҗәле эшең дә, берсе дә бирә алмый. Әгәр дә синең хатының яхшы булмаса. Һәм дәрәҗәңне дә синең төшерә хатын-кыз. Хатын-кыз төшерә дәрәҗәңне. Шулай бит. Әгәр дә син әллә нинди дәрәҗәләр тотсаң да, хатының бер генә сүз әйтсә, әй, җебегән ул дисә, бетте. Әллә нинди гендиректор бул, шулай бит. Әллә нәрсә акырып йөр, хатының әйтте икән, ә, ул булдыксыз ул дисә, бетте китте. Хатын-кыз, шуңа күрә, ир кешенең дәрәҗәсен дә күтәрүче. Ул яхшы хатын, ул зур байлык. Менә кайбер кешеләрне карыйбыз бит, теге отчет бирәләр бит инде, күпме акча эшләгәннәрен. Шулай. Менә фәлән-фәлән кеше анда, мәсәлән, эшләгән, елына 150 мең. Хатынын карыйсың, бер миллиард эшләгән. Менә нинди яхшы хатыннар бар. Ниме? Шуннан соң мин дә хатынны куып чыгардым әле эшкә. Әйтәм, әнә кешенең хатыннары миллионлаган акчалар эшли, әйтәм. Син дә эшкә чык. Менә бит нинди яхшы хатыннар бар икән. Әлбәттә, аңлашыла инде ул. Андый нәрсәләр шулай бит. Әмма яхшы хатын ул күп акча эшләгән хатын түгел. Яхшы хатын ул менә ир, ирне ир иткән хатын. Ирнең сүзе чыкмый. Коръәни Кәримдә әйтелә шулай бит, ир белән хатын турында сез бер-берегезгә кием диелә. Ә киемнең максаты нәрсәдә? Гаурәтне каплау. Кимчелекләрне каплау. Шуңа күрә хатын-кыз ирнең кимчелекләрен каплый, ә ир хатын-кызның кимчелекләрен каплый. Сөйләми. Камил кеше юк бернинди дә. Әмма хатын ирен мактап торса, ире хатынын мактап торса, кеше уйлый, гел шулай икән болар ди. Гел камил икән болар ди. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә ир белән хатынны бер-берсенә кисвә, кием дип тасвирлый. Бер-берсен каплап торучы дип. Менә шундый мөнәсәбәт, мөхтәрәм кардәшләр, гаиләдә булырга тиеш, әлбәттә. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, тагын бер шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм күрде тәмугны. Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасында шулай. Һәм ул әйтте, тәмугта азапланган, янган хатын-кызлар бар иде, дип. Нәрсә өчен эләккәннәр алар анда? Ирләренә рәхмәтле булмаган өчен. Менә без ирләргә бик мөһим хатыныбыздан рәхмәт сүзен ишетү, шулай. Чөнки чыннан да без шушы гаиләбез өчен бик тырышабыз. Ир кешенең үз малы юк аның. Аллаһ Тәгалә каршында. Хатын-кызның үз малы бар. Шуңа күрә әйттек бит, хатын-кыз иренә караганда баерак булырга мөмкин диде. Хатын-кызның үз малы бар. Мәһер малы бар, хәтта бизнесы да булырга мөмкин аның. Бу аның үзенең малы, ул аны беркемгә бирмәскә мөмкин. Зәкятен түләп торса, шулай бит. Ә ир кешенең үз малы юк. Ул акча эшли ул мескен тырышып, шулай бит, ай буе. Ул аны таратып бетерә. Йортка түли, монда түли, балаларга түли, хатынына бирә, үзенә калмый да шулай. Шуннан соң яшерә-яшерә теге берәр 1500 сум китап арасына тыга-тыга җыя инде аны мескен. Машинага запчасть алам дип. Менә ансы да машинага запчасть алам дип җыя инде ул аны. Әй, бу ирләр бигрәк мескен инде безнең безнең илебездә. Бер тиен акчалары юк аларның. Яки хатыннан килеп сорыйлар, шулай бит инде. Хатын ни, әзрәк акча бир әле, шулай бит. Бүген ашыйсым килә әле минем дип. Шуңа күрә бу аларның вазыйфасы. Шуңа күрә ир кеше менә шушы эшләгән, күрсәткән хезмәтләре өчен хатыныннан рәхмәт сүзе яки рәхмәт мөнәсәбәте күрәсе килә. Хатынның рәхмәтле булуын күрәсе килә. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бу хатын-кыз рәхмәтле булмаса, менә шушы тырышканны күрмәсә, ди, ул тәмугка керә, ди, шуның аркасында. Ә хатын-кыз рәхмәтсез була белә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ир кеше, ди, гомере буе хатыны өчен яхшылык кылырга мөмкин, ди, бер генә тапкыр ул әйткән әйберне эшләмәсә, ди, хатын нәрсә ди? Син гомерең буе шундый булдың, дип әйтә, ди. Син гомерең буе миңа бер яхшылык та эшләгәнең булмады, ди. Менә хатын-кызның шундый сүзләре бар бит аның. Бер генә тапкыр, ди, сүзен тыңламаса да, әйткән әйберне алмаса да, ир кеше, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, син гомерең буе, ди, миңа яхшылык эшләмәдең, дип әйтә, ди. Әле тагын әйт өстәп куя, мин син бозауга күпме яшьлегемне багышладым, дип, ә? Әрәм иттем, дип тә өстәп куя әле тагын. Менә бу йөрәкне кисә инде безнең ирләрнең. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, нәрсә өчен алар анда кергәннәр дип тәмугка ди? Әлбәттә, тугры булмаганнар өчен. Шулай бит, чит-ят ирләргә рөхсәт иткәннәр өчен аларга якын килергә, гаурәт капламаганнары өчен. Шулай бит, нәрсә нишләп гаурәт капламыйлар? Бу синең матурлыгыңны күрергә мөмкин бары тик ирең генә. Яки син үзең рөхсәт иткән кеше. Әтиең, мәсәлән, балаларың анда. Шуңа күрә син бу гаурәтне бөтен кешегә ачтың икән, син иреңнең хакын боздың дигән сүз. Ирең шуңа күрә сиңа өйләнде, шул матурлыкны үзе генә карар өчен. Ә син аны ачып йөрисең шулай, күрсәтеп йөрисең. Хатын-кызның яулык бәйләве ул, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы иренең хакы, беренчедән. Икенчедән, саклану. Хатын-кызның матурлыгын саклау башка күзләрдән. Хәзерге вакытта яулык бәйләмәгән хатын-кызларның яулык бәйлисе килми. Алар бик бер дә яратмыйлар яулык бәйләргә. Бер бәйләгәч аласылары килми, шулай бит, җайлы ул, теге рәхәтлеген аңлыйлар аның. Әмма бәйләр алдыннан бәйләтеп булмый инде, бик авыр. Ә бу бит, мөхтәрәм кардәшләр, яулык бәйләү ул ирекле булу дигән сүз. Ул коллыктан чыгу дигән сүз. Элек ислам диненә кадәр кол хатын-кызлар яулыклары булмаган. Яулык бәйләп йөргән ирекле хатын-кызлар гына. Нишләп? Чөнки кол хатын-кызны бөтен кеше күрергә тиеш. Аның матурлыгын. Мәсәлән, мин килдем дә кунакка дустыма, дустымның бер кол хатыны бар, ди. Ул кол хатын, мәсәлән, безгә ашарга алып чыкты. Мин ашарга алдым да, бу хатынны күрдем, карадым, чәчләрен, аякларын, ниләрен. Дустыма әйтәм, слушай, бу бик чибәр икән, сат әле миңа. Сат әле миңа. Мин аны, бәя бирәм мин аңа. Сат әле. Күпме? Сатмыйм, үземә кирәк, ди. Ну, давай, ике тапкыр күбрәк бирәм, миңа бик ошады бу. Ну, акча күп биргәч, сатып җибәрә инде шулай бит аннан соң. Димәк, хәзерге хатын-кызлар, алар кол. Алар урамда йөриләр дә, аларга бәя бирергә тиешләр. Ирләр. Һәм бәя бирәләр дә. Нәрсә ди? Аяклары на пятерку ди, шулай бит. Билләре ди на шестерку ди, йөзләре единичка ди. Бәя бирәләр менә шулай. Менә шул хәлгә калды хәзерге хатын-кыз. Яулык бәйләмәгән хатын-кыз кол хәленә калды. Ә яулык бәйләгән хатын-кыз, ул әйтә, мин сезгә ни каратмыйм ди матурлыгымны ди. Кемгә телим, шуңа гына күрсәтәм, ди. Менә, ди, мәһер биреп, матур итеп кулымны сорасагыз, инсафлы, тәрбияле булсагыз, сезгә кияүгә чыгам да, ул вакытта карый алырсыз, ди. Менә бу хак шулай бит инде. Хатын-кызның хакы бу, ирнең дә хакы бу. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, тәмугка эләккән хатын-кызлар турында, Ялганлаганнары өчен эләктеләр тәмугка, ди, һәм көнләшкәннәре өчен, ди. Хатын-кызның сыйфатлары бар әзрәк шундый, шулай бит инде кайвакытта ялганлап җибәрә торган һәм көнләшә торган. Алар кайвакытта бер-берсеннән дә көнләшергә мөмкиннәр, күршеләрдән көнләшергә мөмкиннәр, шулай бит, ансы да булырга мөмкин. Кызганычка каршы, гадәттә гаиләне хатын-кыз алып бара. Ир кеше акча ташыса да, хатын-кыз акчаны сорап торучы. Мәсәлән, ир кеше йөреп торган менә дигән машинасы бар, хатын әйтә, слушай, ди, безнең бабай бер машина алды, ди, сиңа да яңартырга кирәк, ди. Ир кеше аннан соң акча җыя башлый инде шулай бит. Ну, раз кирәк икән, кирәк, ди. Бу үзенә ярый аның машинасы. Хатын әйтә, ярамый, ди. Хатын әйтә, ярамый, ди. Мин моны каян чыгып әйтә дисәгез, берсендә әле мин нәрсәдә, кечкенә чакта безнең Москвич машинасы бар иде. Москвичта анда бит магнитола юк, анда радио гына иде элек, 412 да инде, радио гына иде. Әни әйтә, син ди магнитола алып куй ди, кассетный инде ул вакытта. Кассетный магнитола. Әти дә нәрсәгә инде ул миңа ди. Хәзер бөтен тракториста бар инде ул ди, алырга тиеш син аны ди. Әти чыгып китте магнитола алырга. Машинага да менә шулай иттереп кайчакта хатын-кыз сиңа шулай әйтеп куя, шуны ал дип. Чөнки алар шулай тормышны алып баралар. Ә сәбәп нәрсәдә? Көнләшеп җибәрәләр кайвакытта кешеләр күреп. Менә шуңа күрә дә шуның өчен дә тәмугка эләгергә мөмкиннәр, әгәр дә көнчелек булса аларда. Мөхтәрәм кардәшләр, көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына бер бәдәви килә. Бәдәви, бедуин. Килә дә, И Расүләллаһ, мин ислам кабул иттем, ди. Әмма ихласлылыгымны арттырыр өчен миңа берәр могҗиза күрсәт әле, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Нинди могҗиза кирәк соң сиңа? Бу бәдәви әйтә, әнә теге агач синең яныңа килсен, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бар агачка әйт, аны пәйгамбәр чакыра, ди. Бу бедуин агач янына бара да әйтә, сине, ди, Аллаһның илчесе чакыра, ди. Агач, ди, уңга селкенде, ди, сулга селкенде, ди, алга, артка селкенде дә тамырларын тартып чыгарды җирдән, ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килде, ди. Килде дә сәлам бирде, ди. Бу бедуин шаккатты. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ди, инде бар, кире үз урыныңа утыр дигәч, барды да тамырларын җибәрде, үз урынына барып утырды, ди. Бу бәдәви әйтә, күңеле була моның. Нинди ихласлылыгым артты хәзер, ди, мин, ди, син хак пәйгамбәр, ди. Синең башыңнан үбәргә һәм аягыңнан үбәргә рөхсәт ит миңа, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм рөхсәт бирә, башыннан үбә, ике аягыннан үбә. Бу бәдәви әйтә, И Расүләллаһ, сиңа баш иим әле. Шуның кадәр күңеле тула моның. Сиңа баш иим әле, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, юк, ди. Бу җир йөзендә бер кеше дә башка кешегә баш ияргә тиеш түгел, ди. Әгәр дә бер кеше икенче кешегә баш ияргә рөхсәт булса, мин хатыннарга әмер итәр идем ирләренә баш ияргә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мин хатыннарга әмер итәр идем ирләренә баш ияргә. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, хатын-кызның, әлбәттә, ул теге баш ияргә тиеш дигән сүз түгел. Менә шундый мөнәсәбәт хатын-кызны хатын-кыз итә. Мужиктан аера. Иренә итагатьле булуы. Әгәр кирәк булса, баш ияргә әзер булуы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ук әйтә бер хәдисендә, әгәр ир кешенең бер борын тишегеннән кан акса, бер борын тишегеннән маңга акса, ди, һәм хатын-кыз шуны ялап торса, ди, хатыны шуны ялап торса, ди, шушы маңка белән канын, уйлап карагыз әле, барыбер иренә рәхмәтле булып бетә алмый, ди. Нинди хәдис бу, ә? Монда ирләр вообще хәзер инде теге май булды инде боларга, ирләр. Болар эреп киттеләр инде хәзер ирләр. Всё, өлкәндер яза хәзер, всё, ди, хатынга кайткач әйтәм, ди. Яла дип әйтәм. Бу, мөхтәрәм кардәшләр, теге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мөнәсәбәт нинди булырга тиеш икәненә әйтелгән хәдис. Менә шушы рәхмәтлелек сыйфаты. Бу, хатын-кызны кимсетеп әйтелгән әйбер түгел бу. Бу хатын-кыз үзен ничек тотарга тиеш, ягъни ул нинди булырга тиеш иренә карата. Бу аның җәннәткә юлы, мөхтәрәм кардәшләр. Аны хатын-кыз итә торган сыйфат бу. Хәзер хатын-кызлар идарәче булырга омтылалар, шулай бит, анда Ирләр кебек йөрергә, ниндидер проблемалар хәл итәргә, әллә нинди проектлар белән чабып йөгереп йөриләр шулай бит. Бу аларның хатын-кызлыгын үтерә, бетерә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай бер сугыш вакытында бер хатын-кызны күрә. Ул ирләр кебек ике аягы белән дә атланып, Атка китеп барганын күрә дә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шушы хатын-кызны күргәч, Ләгънәт булсын ирләргә ошарга тырышкан хатын-кызларга, ди, һәм хатын-кызга ошарга тырышкан ирләргә, ди, ләгънәт булсын, ди. Бер-берегезгә ошарга тырышмагыз, ди. Хатын-кыз ирләргә ошарга тырышмасын, ирләр хатын-кызларга ошарга тырышмасын. Шуңа күрә бит ирләргә алтын кию тыела, ефәк кию тыела, ә хатын-кызларга рөхсәт ителә. Аларның үзләренең табигате бар, ир кешенең дә, хатын-кызның да. Хатын-кыз хатын-кыз булганда үзен саклый, ир кеше ир кеше булганда үзен саклый, фитрасын саклый үзенең. Һәм алар бер-берсенә туры киләләр. Кычкырыша башлыйлар, икесе дә мужикка әйләнсә, яки икесе дә хатын-кызга әйләнсә кычкырыша башлыйлар. Бер-берсен аңламый башлыйлар. Менә проблема каян килеп чыга. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде менә шушы һәрбер ир кеше дә, һәрбер хатын-кыз да җәмгыятьтә үз урыннарын белергә тиеш. Инде хатын-кызның бер дә хокукы юк икән диярсез, матур гына башлаган идек. Ирләр белән хатын-кызлар бертигез дип шулай дип, хатын-кызлар маңка яларга кайтып калды монда. Ахырда. Бу, мөхтәрәм кардәшләр, бик кирәк сүзләр хәзерге заман өчен, мин шулай дип уйлыйм аны. Чөнки, әлбәттә, ирләр дә үзләрен бик ирләрчә тотып бетермиләр, әмма монда хатын-кызның да өлеше бар. Чөнки кияүгә чыккан вакытта ук хатын-кыз үзенең кулына җыеп алды шулай бит дилбегәне. Ир кешедән тартып алды, хәзер кире бирәсе дә килми, ир кешенең дә аласы килми аны, ул дилбегәне. Рәхәт бит. Кайта да җыгыла диванга шулай. Бер нәрсә турында уйлыйсы юк. Хатын бер чабып йөри, бөтен нәрсәне хәл итеп йөри. Монда әзрәк хатын-кызларның роле бар. Ирләрне ир итеп тәрбияләүдә әлеге дә баягы хатын-кызның роле бар. Шуңа күрә дә хатын-кызлар сезнең кулыгызда бөтен әйбер. Шушы җәмгыятьне үзгәртергә теләсәгез, бер буын эчендә сез аны үзгәртәсез. Бер буын эчендә. Менә монда яшь кызлар да утыра, дәү әниләр дә утыра шулай бит монда. Сезнең кулда шушы көч. Ир кеше ул эшли, китә, шулай бит тырыша, йөри ул. Әмма тәрбия, рухи көч хатын-кыз кулында. Шуңа күрә әйтәләр бит теге, баш бер якка, баш хуҗа булса да, ди теге, муен кайсы якка борылса, баш шунда борыла, ди. Шулай бит инде. Мин өстәп куям. Баш бер якка, муен бер якка борылса, муен сына. Шулай бит, муен сына. Муен белән башның тагын аермасы нәрсәдә? Муен, баш ул бер сөяк. Ул болай авышсаң, болай авыша, болай, болай авыша ул. Муен сыгылмалы. Җиде буыннан тора ул, җиде позвоноктан тора муен. Менә хатын-кызның сыгылмалылыгы булырга тиеш. Сыгылмалыгы булырга тиеш. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, инде вакытыбыз бара, әкрен-әкрен генә шулай бит, тагын бер матур сүз әйтеп куйыйм. Шулай бит, ирләргә дә, хатын-кызларга да кирәк булган. Халык әйтә, хатын-кыз ярата, ди, колак белән, ирләр ярата күз белән, ди. Бу дөрестән дә шулай. Шуңа күрә өйләнешкән вакытта, менә егетләр бар хәзер, яшь егетләр. Аларга әйтәсең, слушай, шундый бер чибәр кыз бар. Бөтен яктан килешкән. Ашарга да пешерә, уңган, әти-әниләре дә әйбәт, яхшы гаиләдән, тәрбияле, динле, бөтен әйбере бар. Өйләнәсеңме? Егет кеше нәрсә ди? Фотографиясен күрсәт әле, ди. Син бит инде аңа бөтен әйберен санап күрсәттең, шулай бит? Бөтен әйберен санап күрсәттең. Нәрсә кирәк сиңа тагын? Хәтта чибәр дип тә әйттең, ул синең өчен чибәр булган инде, шулай бит? Бөтен әйбере бар бу хатын-кызның. Но, нәрсә ди? Күрәсе килә. Чөнки ирләр күз белән ярата. Аларга карагач ошарга кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит, яхшы хатынның сыйфатлары турында әйткәндә беренчесе, аңа карагач күңелең булсын ди. Ягъни, карарлык җире булсын, шулай бит инде, матурлыгы булсын. Өйләнгән вакытта без хатын-кызның йөзенә карап өйләнергә тиеш. Йөзендә матурлык. Ә менә гәүдә матурлыгы нәрсәдә? Зифалыкта. Билне сакларга кирәк хатын-кызга. Шулай бит, зифалыкта. А то хәзер хатын-кызлар кияүгә чыгалар да, ашый башлыйлар малай. Бер ай бәлешен. Иргә дип пешерәм дигән булалар алар, иргә дип, димә. Ә чынлыкта үзләре утырып ашыйлар алар. Әмма ир кеше нәрсә ашый инде, болай гына ашый да, ул чыгып китә тизрәк эшкә. И хатын кала инде. Ярар, әрәм булмасын инде дип шулай. Бөтен бәлешен ашап бетерә. И бер заман җыри. Ашаган да юк инде, ди, менә фигура бозыла бит әле, ди. Ашаган да юк бит, ди, бер дә. Минем хатын да шулай, нәрсә ашыйм инде мин, ди. Мин әйтәм, ник син мине анда алыйсың, ди. Бу бит һава бит жирный түгел, мин әйтәм, һава белән тазарып булмый. Шуңа күрә ир кеше шулай бит барыбер хатынын матур итеп күрергә тели. Хатын-кызга әзрәк билен дә тотып карыйсы килә ир кешенең, шулай бит. Шуңа күрә зыйфалыкны, матурлыкны сакларга кирәк иренең өчен. Ул күз белән ярата ул. Кайбер ирләр әйтә, Мин нинди изрәк, симезрәк хатыннар яратам, дим. Әйтәм, ну-ка, өйләнгән вакыттагы фотографиягезне алып килегез әле. Хатынын карыйсың, нечкә билле, зифа буйлы, әйтәм, нәрсә алдалыйсың? Ник симез хатынга өйләнмәдең? Яратсаң, шулай бит. Ул хатынының күңеле булсын дип кенә әйтә инде ул аны хәзер. Шуңа күрә алай дип әйткәнгә ышанмагыз ирләрегезгә. Барыбер тазармагыз. Ул сезгә әйтсә дә, теге мин тазаларны яратам дисә дә, тазармагыз. Ирләр ярата күз белән. Хатын-кыз ярата колак белән. Шуңа күрә кияүгә чыкканда ирләр нишлиләр? Бик күп комплимент әйтәләр, кызны үзенә каратыр өчен. И алдалыйлар инде шулай, син иң матуры инде, сиңа йолдызларны алып бирәм, айларны алып бирәм, күтәреп кенә йөртәм, дип шулай бит алдалап та карыйлар инде. Өйләнгәннең икенче көнендә үк юкка чыга бу сүзләр. Тартып та ала алмыйсың шулай бит, бер 30 ел бергә торгач, хатын сорап куя, теге ашаган җирдән, ул алар гел шулай сорап куя бит, теге көтелмәгән вакытта ашап утырасың, ну, син мине яратасыңмы соң, дип сорап куя бит ул хатын, шулай бит инде. Син ашаган җирдән нәрсә дисең? Яратам дип әйтмисең син аны. Шулай бит. Алай дип әйтергә ярамый сиңа. Телең кала ту. Ага, ди шулай ди. Тартып алырга кирәк. Шуңа күрә сирәк-сирәк булса да, барыбер хатынына матур сүзне әйтергә кирәк ирләргә шулай бит. Син иң матуры дип тә куй, иң тәмле пешерәсең дип тә куй. Мин сине яратам дип тә куй, шулай бит, дөрес булмаса да әйтеп куй. Ә бу сүз дөрес булмаска мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу очракта ялганларга рөхсәт итә. Ни өчен дөрес булмаска мөмкин? Менә хәзер хәзрәт әйтә икән, мәсәлән, Риф хәзрәт, минем хатыным иң матуры дисә, мин әйтәм, ә минем хатыным нәрсә? Матур түгелмени? Ул әйтә икән хатынына, минем хатыным иң матур дип, син иң матуры дип. Әнисе нәрсә? Әнисе матур түгелмени аның? Шулай бит. Берсендә журнал укып утырам. Журналда язылган, Хью Джекман Җир шарында иң матур ир кеше булып танылды, дигән. Әйтәм, стоп, стоп, ә ничек болар мине күрмәделәр бит әле. Ничек инде ул Җир шарында иң матур кеше Хью Джекман, ә, мин, ә мине кем килеп караган әле монда, шулай бит? Бәлки мин аңа караганда матуррактыр. Менә теге кайвакытта бу сүзләрдә хаклык булмаска да мөмкин, әмма хатыныңа матур сүзне әйтергә кирәк. Алар колак белән яраталар. Алар ышанучан. Хатын-кызның шундый бер сыйфаты бар, алар ышанучан. Син әйткән сүзгә ышаналар алар. Без шуның белән алабыз. Табигатьтә дә бит ата кошлар сайрый, ана кошлар түгел. Алар сайрыйлар кайчан? Пар эзләгәндә генә. Аннан соң бетте. Сайрамыйлар алар. Йомырка басалар, оя коралар. Шулай бит. Бер нәрсә алган идем теге, кенәри, кенәри кошы алган идем. Анасын алдым инде. Атасы 2500 тора, анасы 300 сум тора. Әйтәм, нишләп алайсың бу кенәри кошын, әйтәм, шундый кадәр зур аерманың атасы матур җырлый ди. Матур, чыннан да матур сайрый икән. Ярар, Мин әйтәм, анасы да начар сайрамас әле дип, 300 сумга алдым инде, акча жәллисең бит инде. Сайрый, чыннан да сайрый, матур сайрый, күңелгә ята, барыбер теге карга тавышы түгел. Но бер дус малай атасын бүләк итте, миңа кирәк түгел дип. Аның белән чагыштырганда, ананың җырлавы чепуха икән. Аның белән, атасы белән чагыштырганда. Ки, менә шундый моңлы итеп, матур итеп сайрый икән. Шуңа күрә табигатьтә дә ата кошлар сайрый. Менә без дә, ирләр, әзрәк шундый тәмле тавышлы теге баллы телле була белергә кирәк хатыннарга карата. Әйтеп куй шулай, әй тәмле булган дип куй инде шулай, ашарга, ашарга пешерә бит инде ул, тырыша шулай бит, тәмле булган, рәхмәт дип куй инде. Булдырасың дип җибәр инде шулай бит, мондый тәмле әйберне ашаганым юк әле дип куй инде шулай бит. Без хәзрәтләр бит инде аштан ашка йөрибез, нинди генә ризык ашап карамаган инде. Ә сиңа хатының макарон пешереп бирә дә, син әйтеп, ой, бик тәмле булган, бик тәмле булсын инде, шулай. Син ашамаган ризык юк инде монда хәзер. Ну, күңеле була, ышана ул аңа. Ышана ул аңа тәмле булган дисә. Менә шуңа болай, мөхтәрәм кардәшләр, хатын-кыз ярата ди колак белән. Менә бу бик кирәк әйберләр тормышта. Без аны онытып җибәрәбез. Яши-яши теге хисләр дә тупасланып китә, мөнәсәбәтләр дә шулай суынып китә. Әлбәттә инде, мөхтәрәм кардәшләр, менә моны да онытмаска кирәк. Халыкның әйткән сүзе ул юктан гына түгел, ул хак сүз шулай. Иншалла, менә шушы ир кеше белән хатын-кыз мөнәсәбәте ул бик кирәк мөнәсәбәт. Менә хәзер Европада, Америкада күргән фәхешлек, бозыклык, тәрбиясезлек, кешенең күңелендәге тынычсызлык менә шушы мөнәсәбәтнең дөрес булмавыннан килә ул. Дөрес булмавыннан килә. Һәм иң мөхиме, хатын-кызның шушы тормышта, җәмгыятьтә үз ролен дөрес итеп алмаудан, дөрес тотмаудан килә. Иншалла, әгәр дә хатын-кызларыбыз тәрбияле булса, әлбәттә, әйбәт булыр иде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ук әйтеп куя, шулай бит, Иң зур фетнә, ди, шулай ук хатын-кыз, ди. Иң зур ләззәт тә хатын-кыз, әмма иң зур фетнә дә хатын-кыз. Әгәр дә фетнә чыгарырга теләсә. Шулай бит, Палестинаны алган вакытта мөселман солдатларын, мөселман ирләрен бозырга телиләр. Урамга, Палестинага, Иерусалим урамнарына иң оста, матур фәхишәләрен чыгаралар. Солдатларны котыртырга дип. Шуннан соң армиянең башлыгы приказ бирә. Шәһәргә килеп кергәч, ди, сәхабәләргә әйтәләр, солдатларга әйтәләр, мөселман солдатларына, аяк астыгызга карагыз, башыгызны күтәрмәгез, шундый приказ була. Чөнки башны күтәрсәң, все, беттең. Анда матур-матур кызлар. Боларны бозар өчен махсус эшлиләр. Шулай иттереп, солдатлар килеп керәләр, гел аякларына, гел аяк астына карап йөриләр. Шуннан соң болар Мәдинәгә кире кайткач, болардан сорыйлар. Сез, ди, зур җирләрдә булдыгыз, Шәмдә булдыгыз, Иерусалимда булдыгыз, нәрсәләр күрдегез, дигәч, нәрсә ди солдатлар? Аяк башмакларыннан гайре бер нәрсә күрмәдек, ди. Үзебезнең аяк киемнәребездән гайре бер нәрсә күрмәдек, диләр. Менә моны да, мөхтәрәм кардәшләр, онытмаска кирәк шулай. Бозам дисәләр, хатын-кыз боза. Менә кайбер ирләр шулай әйтеп куялар. Менә нинди генә хатын-кыз мине бозарга теләсә дә, мин бирешмим, дим. Әйтәм, син андый хатын-кызга очрашканың юк әле, очраганың юк. Бозам дисә, әллә нинди тәкъва ир кешене дә боза. Хәтта Йосыф галәйһиссәламне дә әз генә бозмыйча калалар. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә бит, Ул да теләде, ди, хатын-кыз, ди. Йосыф галәйһиссәлам дә теләде, ди. Күңелендә уяна. Әгәр дә без аңа күрсәтмәсәк, ди, борһан, билгебезне, ди, гөнаһка кергән булыр иде. Нинди билге күрсәтәләр? Шушы аны бозарга теләгән хатын-кыз, инде риваятьләрдә Зөләйха дип килә исеме шулай бит. Нишли? Киемен сала да, пот була анда, идол, шуңа каплап куя. Шушы идолны. Йосыф галәйһиссәлам әйтә, син нишлисең, ди. Бу идол, пот күрмәсен безнең хәзер нәрсә эшләгәнне, ди. Шул вакытта Йосыф галәйһиссәламнең күңеленә килә, ә бит бу пот күрмәсә дә, бөек Алла күрә, ди. Шул вакытта кире уйлый. Юк, ди, мин зина кылмыйм, ди. Баш тарта шул вакытта. Алла күрә бит, ди. Менә шушы ук ул була Аллаһы Тәгаләнең бурһан, ягъни шушы билгесе шушы була. Шуңа күрә дә бозам дисә хатын-кыз бозарга мөмкин. Фетнә чыгарам дисә чыгарырга мөмкин. Менә аларда мөхтәрәм кардәшләр көч. Һәм, әлбәттә, тагын бер тапкыр кабатлыйм, чисталык алардан килә. Менә хәзер ислам диненә килгәндә дә хатын-кызлар күбрәк килә ирләргә караганда. Башта хатыннары гадәттә намазга баса. Аннан соң әкрен-әкрен генә ирләре баса. Чөнки хатын-кызның күңеле ачык. Аңа дәгъват кылсаң, аңа сөйләсәң, аның аркылы гаиләгә ислам керә. Менә монда утырган хатын-кызларга да, күбегез мәдрәсәдә дә укыйдыр, шулай бит, мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Дус хатын-кызлары белән сөйләшегез, ислам намазга бассыннар, аларны җиңел үгетләргә, алар аркылы аларның гаиләләренә ислам дине керәчәк. Иншаллаһ, Алла бирсә. Аллаһ та разый булсын. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, тыңлаганыгыз өчен. Сезнең вакытыгызны алдым. Иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле, файдалы кылсын. Алла разый булсын.